Сәлем, минем исемем Гөлбикә. Ә синең исемең ничек? Минем күзләрем көрән, битләрем алсу, кулларым чиста. Әйдә бармак уены уйныйбыз. Бу бармак безнең бабай, бу бармак безнең әби. Әби бабай нишли? Күзлек кия, гәҗит укый. Бу бармак безнең әти. Әти эшкә йөри. Бу бармак безнең әни. Әни чәчен тарый, матурлый. Бабай, әби, әти, әни өй төзи. Өй эчендә кечкенә бәби яши. Мин матур күлмәк кидем. Ә син нәрсә кидең? Минем күлмәгем бала итәкле, алъяпкычым чигүле. Аягымда читекләр, тыпыр-тыпыр бийләр. Бас, әйдә, әммә Гөлсем, идәннәре бөгелсен, басуыңда зур бәхетнең чаткыллары күренсен. Минем дустым бар, аның исеме Гомәр. Ә синең дустың кем? Егылсаң торып була, торсаң йөгереп була. Йөгерсәң җитеп була, дусларың гына булсын. Сөйләшеп, уйнап була, күп нәрсә белеп була. Шаярып, көлеп була, дусларың гына булсын. Башымдагы яулыгым ап-пак, ул пак. Аш-су табынга хөрмәт. Чәк-чәк чәй өчен, кыстыбый аш өчен, Гүбәдия кунак өчен, Әвәлиш гаилә өчен. Ә син нинди ризыкларны беләсең? Әдәп төбе матур гадәт, зыялы булу теләк. Мин синең белән танышуыма шат. Бәхетле бул, сау бул.